TV. Kitap ең ақыллы кеңесшілерінің бірсі. Kitap har кішіге хезмәттә булыша, ул кешеләрне бәладән коткара, тормышны танып белергә өйрәтә. Kitap кешегә үсәргә һәм халыкның аңын байытырга мөмкинлек бирә. Ә менә җырчыларыбыз китап укый микән һәм нинди китаплар укый икән? Әйдәгез ачыклап карыйк. Эфирда музыкаль бейеклек һәм мин Рамил Шәрәфиев. Киттек. Безнең кагыйдәләрне хәтерләсәгез, тапшыру сайын без бер йолдызыбыз белән саубуллашабыз. Бу атнада да кагыйдәләребезгә буйсынып, кемне затабыз икән, хәзер белербез. Көттем сине иртән искән таң җиле арасыннан. Шул җилләрдән килеп чыгып, мине кышарсың сыман. Килеши килер кәм яныма, күңел сине сагына. Бар дөньяларны тула, сине янымда чагында. Килеши килер кәм яныма, күңел сине сагына. Бар дөньяларны тула, сине янымда чагында. Уйламыйша үтми бер генә көннәремдә, өннәремдә сыман тоям, төшемдә күрәмендә. Килеши килер кәм яныма, күңел сине сагына. Бар дөньяларны тула, сине янымда чагында. Атнабызның премьерасында вакыт килеп җитте, экраннарга игътибар итегез. Әллә күзләр тиеп, üzülәме өмет, сабырлыкны каян табарга? Яшен уты кебек, күңелләрне телеп, хыянәтең керде арага. Ничекләр Буласың ул әйтеп, түзигәле дисең, бергәләп. Әйтүгенә җиңел, онытырлык түгел. Хыянәтең бит ул хыянәт. Күзалларым тыман, өйләр суык сыман. Яшәүемнең тәме калмады. Гафулар итимме, аңлыйсылар килә. Кыен ләкин сине Ничекләр Буласың ул әйтеп, түзигәле дисең, бергәләп. Әйтүгенә җиңел, онытырлык түгел. Хыянәтең бит ул хыянәт. Ничекләр буласың ул әйтеп, түзигәле
Яратмыймын димен, әлдә синдә күңел, ни җитмәде безгә җанашым. Булыр диеп бәхет, буламасын әйтеп, я ничекләр итеп ышанмыйм. Я ничекләр итеп буласың ул әйтеп, түзигәне дисең бергәләп. Түгел җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Түгел җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Хыянәтең бит ул Хыянәт. Мөгаен әле белмәгән, ишетмәгән кеше бардыр. Татар җырына 20 ел бергә. Фестивальне оештыручылар һәркемнең йөрәк түренә үтеп керерлек искиткеч шоу әзерли. Дулкынландыргыч мизгелләр һәм бик күп сюрпризлар вәгъдә ителә. 21 декабрь Пирамида концертлар залында бары тик сез һәм сез яраткан җырлар. Кызыл Китти buraya җырларга. Хөрмәтле әниләр, бәйрәмнәр белән сезне. Кызыл өрек түгелгәнедәй, кара чәчең үрелгәнедәй, синең нурлы битләреңнән көннең йөзе күренгәнедәй. Кызыл өрек, сөеп калдым мин сине күреп. Кызыл өрек, ал син мине кочып үбеп. Кызыл өрек, сөеп калдым мин сине күреп. Кызыл өрек, ал син мине кочып үбеп. Кызыл өрек, кызарганыдай, күңелеңе киң, йөзеңе балыдай. Кызыл өрек, йөри көлеп, ак бүз атын очырганыдай. Кызыл өрек, сөеп калдым мин сине күреп. Кызыл өрек, ал син мине кочып үбеп. Кызыл өрек, сөеп калдым мин сине күреп. Кызыл өрек, ал син мине кочып үбеп.
Бүген биекликнең 8нче позициясын Рифатның үзенә тапшырабыз. Рифат, мин китаплар укырга яратам, аеруча юлда барганда. Артистларның тормышы, безнең тормыш яртылаш юлда узар. Үзем дә укыйм, гаиләмне дә укырга өйрәтәм дип җавап бирде. Әйдәгез, Рифатның клибына күз салыйк. Кайгысы үтәр дип, бәхете көтәр дип, киләчәк көнеңә ышанып, кайчакта көч бетә, тарала өметтә, хәл калмый дөньясын кышарлык. Кайчакта көч бетә, тарала өметтә, хәл калмый дөньясын кышарлык. Үтәр ул балланыр, жайланыр, кояшы күренер ufukta. Авырлык килгәндә кусалыр иңнәргә, Аллаһның барлыгын онытма. Үтәр ул балланыр, жайланыр, кояшы күренер ufukta. Авырлык килгәндә кусалыр иңнәргә, Аллаһның барлыгын онытма. Көннәре үтмәс дип, сабырлык җитмәс дип, куярга теләсәң ныктасын. Ашкынып ялгышма, юл куйма ялгышка, сабыр ит, аз гына тукта син. Ашкынып ялгышма, юл куйма ялгышка, сабыр ит, аз гына тукта син. Үтәр ул балланыр, жайланыр, кояшы күренер ufukta. Авырлык килгәндә кусалыр иңнәргә, Аллаһның барлыгын онытма. Сез бәхетле, бездә юк әле пока. Аллаһның барлыгын онытма. Булыр әле. Баштан сен үзең яхшылык эшлә, аннан ул сиңа кайта. Арасын үзәм дип, барына түзәм дип, эшеңә бикләнмә кирәкми. Барсы да яхшыга, бары да яктыга, сынаулар сынауны сирәкли. Барсы да яхшыга, бары да яктыга, сынаулар сынауны сирәкли. Үтәр ул балланыр, жайланыр, кояшы күренер ufukta. Авырлык килгәндә кусалыр иңнәргә, Аллаһның барлыгын онытма. Үтәр ул балланыр, жайланыр, кояшы күренер ufukta. Авырлык килгәндә кусалыр иңнәргә, Аллаһның барлыгын онытма. Авырлык килгәндә кусалыр иңнәргә, Аллаһның барлыгын онытма. Аллаһның барлыгын онытма. Иназ Гарипов, мин бала вакытта да хәзердә китап белән алай дус түгел, шулай да укыштыргалыйм. Күбрәк детектив китаплар укырга яратам дип белдерде. Укыйсыңмы, юкмы, ләкин бүген син 7нче урында. Карыйк.
Bir minutqa to'xtabdin olali. Düşüp qalda turmuş arbasından. Yaktı xatireler barlar vaqt. Meşakkatli günler arasından. Bir minutqa barın unutali. Izga tushir biz mangiga tugel. Neler deyip javob berer ekan. Fanilikda isarlangan ko'ngil. Ey shababaz, vaqt jitmiymiş. Turmush degan vaqt uyanda. Bir minutda vaqt topa olmaymiz shu o'zi bir minutlik dunyoda. Bir minutqa sabr etib qarang. Turmush imsindirib turgan malda. Aqlanular g'ina birini turmas. Ketib barsak ruhi yorliq halda. Bir minutqa to'xtabdin olali. Düşüp qalda turmush arbasından. Yaktı xatireler barlar vaqt. Meşakkatli günler arasından. Hey shababaz, vaqt jitmiymiş. Turmush degan vaqt uyada. Bir minutda vaqt topa olmaymiz shu o'zi bir minutlik dunyoda. Bir minutlik dünyada. Илназ Сафиуллинға бұл сұрауны берген едік, кейтті санап оқыған китапларын. Илназның оқыған китапларын саны башласақ, тапшыруыбызның вақыты жетмес мұғайын. Шуңа гына әйтеп китәм, Илназдан үрнәк алып, китаплар оқыгыз дуслар. Сәнгать кешеләре айрыуча укымышлы булырга тиеш. Чөнки яшь буыннарыбыз күз алдында булган кешеләрдән нәкъ бездән үрнәк ала. Илназ бүген 6-нчы баскычта. Гаепләмәсин назлы уйларымны, гаепләмәсин назлы кулларымны, каршы килмәсин утлы ялкыныма, син каршы килмә. Бу ялкында бергә яный кил яныма, кашма кашма син кайнар хыялыңа. Без ушабыз бик татлы гынах юлдан. Hem yalanğa canım, benim uçlarımda, benim uçlarımda. Sen yan bugün benim kuşağımda.
Sen benim oylarımda, sen benim hayalimda. Bul bugün sen yanımda. Qora ko'zlarime, qora o'zagime, alar terisini ko'kragime. Suyuq ushag'inda, qaynar qushog'imda, tirab bo'lursin sen tilagime. Bugun tingla meni, bugun eshit meni, ham qavat-qavatla so'zlaringni, shoshib meni yarat. Bugun sen meniki, bugun meni yarat. Bugun meni yarat. Bugun meni yarat. Bugun meni yarat. Bugün beni yarat. Men senin oylarımda, men senin hayalimda. Bul bugün sen yanımda. Qora ko'zlarime, qora o'zagime, alar terisini ko'kragime. Suyuq ushag'imda, qaynar qushog'imda, tirab bo'lursin sen tilagime. Bugun tingla meni, bugun eshit meni, ham qavat-qavatla so'zlaringni, shoshib meni yarat. Bugun sen meniki, bugun meni yarat. Qabat-qavatla so'zlaringni, yashirma sen, yashirma ko'zlaringni. Sanab qina sulashingni men unutdim bit. Men yangadan juydim senle bo'lmashimni. Lazzatinim kela qabat eshitasan. Biz iki o't, iki gunoh farishtasi. Bu muhabbat mezgillikmi, mangilikmi, sen oshiqma bugun. Yangadan sen meniki, bugun meni yarat. Bugun meni yarat. Bugun meni yarat. G'ayiblanmasin nazlı uylarımni, g'ayiblanmasin nazlı qullarımni. Qarshi kelmasin o'tli yoqinimga, sen qarshi kelma. Qolshi yanimda bugun meni yarat. Muzikal biyiklikning 5-chi pozitsiyasына da kelib җиттек. Kim o'qimay шул bir narsa турында да уйламый. Bilim алуның иң яхшы юлы уку. Тиеннәрдән сумнар җыелгандай укыган бөртекләрдән дә белем туплана. Экраннарыбызда тагын бер китап укырга яратучы җырчыларыбызның берсе Шулпан Юсупова. Кайтты
Qabatı terilir Qaydu xəbəri Sindən kilgəşdə Kütkən ümidlər Qabadı yanları Sinə gürgəşdə Sinə gürgəşdə Kütkən ümidlər Qabadı yanları Sizinə gürgəşdə Sizinə gürgəşdə Sizinə gürgəşdə Sizinə gürgəşdə Dostlar, kimler әлі біздің социаль шелтерлерге yazılmadı, tezірек кіріп yazılығыз. Tatmos TV kanalı sizin bilen dostlaşırға tili. Instagram шелтеріне bizne TMTV Online ismi boyunca kirip tapalasız. Şulay ok kontakt şelterinde hem YouTube kanalında da bizne kirip qararға mümkün. Qazları şap paralap paralap Qıyğaş qıyğaş naz olab Gül ketken məxəbətni Olub qaytır yaz bulab Ey qır qaza qanatını par Jan yolun aşan yarın var Qanat taşlar öşüb uçup Yalğızlarının yanından Qanat taşlap öşüb uçup Yalğızlarının yanından Qırğazları şayngrəp ingrəp Parsız qalğan qaz məllər Süyüp ketken, ümit yetken Canlar jiride az məllər Hey qır qaza qanatın par Jan yoldaşın yarın var Qanat taşlap öşüb uçup Yalğızlarının yanından Qanat taşlap öşüb uçup Yalğızlarının yanından
Күптән түгел генә премьера булып кергән җырчыбыз Зөлфәт Зинуров бүген музыкаль биеклек тапшыруында беренче эшлекте. Зинур китаплар укырга ярата, мин моны үзем беләм. Гомумән Зинур күпчелек алып баручыларга һәм җырчыларга үрнәк булырга лаек. Әйдәгез, клибын да бәяләп үтик. Biz жиңмәдек бу сугышта, жиңелмәдек тә кебек. Куелган хәрби бурычны намус белән үтәдек. 18 яшь иде безгә, ут эченә кергәндә, тау ташларда комлы чүлдә, ачлы токлы йөргәндә. Сугыш инде күптән бетте, 30 еллап вакыт үтте. Күңелемдә генә тирән яра, төшләремдә һаман, төшләремдә һаман, төшләремдә һаман сугыш бара. Кемдер янды, яраланды, яртылаш исән калды. Язмышлардан узмышлар юк, күбебез ятып калды. Ут су кичеп туган якка кайтты кыю егетләр. Чәчләрдә чал ойлы караш, акланмаган өметләр. Сугыш инде күптән бетте, 30 еллап вакыт үтте. Күңелемдә генә тирән яра, төшләремдә һаман, төшләремдә һаман, төшләремдә һаман сугыш бара. Сиратларны әйләнгәндә, күрәм моңсу һәйкәлләр. Очларында кызыл йолдыз, өзелгән яшь гомерләр. Сарланмыйк әле тормыштан, исән сау гомер итик. Үлгәннәрнең кабрен белеп, алар өчендә яшик. Сугыш инде күптән бетте, 30 еллап вакыт үтте. Күңелемдә генә тирән яра, төшләремдә һаман, төшләремдә һаман, төшләремдә һаман сугыш бара. Сугыш инде күптән бетте, 30 еллап вакыт үтте. Күңелемдә генә тирән яра, төшләремдә һаман, төшләремдә һаман, төшләремдә һаман сугыш бара. Төшләремдә һаман, төшләремдә һаман, төшләремдә һаман сугыш бара. Киләсе җырчыбызның кулына кызыклы китап килеп эләкте исә, төннәрен дә йокламыйча укырга мөмкин. Шулай да юмор жанрлы китапларны аеруча рәхәтләнеп укый икән. Әйдәгез сүзне үзенә тапшырып, клибын да карап үтик. Тәмле булган. Кайчан син үзең ашарга пешереп, өстәлләр әзерләп, миңа романтика ясыйсың? Соң мәртәбә гашык булдым бугай.
Nazlı məxəbətin Canlarıma şifa tavar kuk Sın mərtəbə Sınğı tuqtalışda məxəbətim Sina tuqtaldı Sine kurgeşkine yüreğimde Sın mərtəbə güya utaldı Sın mərtəbə Sınğı tuqtalışda məxəbətim Sina tuqtaldı Sine kurgeşkine yüreğimde Sın mərtəbə güya utaldı Соңғы тапқыр ғашық болуымны Сені көргәч күнә аңладым Тик соңғысы болсын инде диеп Мәхәббәтім шулай сайладым Соң мәртәбә Соңғы тукталышта мәхәббәтім Сиңа тукталды Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Sın mərtəbə Sınğı tuqtalışda məxəbbətim Sina tuqtaldı Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Күзләр күзгә карап бер-береңне сөеп яшәүләргә ни җитә Соң мәртәбә татлы хисләр белән Янсын безнең йөрәк көймичә Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем Сиңа тукталды Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Соң мәртәбә гүя уталды Соң мәртәбә гүя уталды Әбри Хабриев 20 ел китап тотмаганнан соң берничә ел элек укырга керешкән. Бер ай эчендә хәтта 2 роман укып чыккан. Укыйсы килә, өйдә хәтта Шантарамның 2нче томы ята. Тик вакыт юк, укый башлаган килеш тик яталар. Кайчанда булса мин аларга барып җитәрмен дип торам, диде үзе. Бүгенге биллек тапшыруында да Әбри янәдән 1нче урынны яулый. Котлыйбыз һәм карыйбыз. Ну 20 артымнан. Яратасыңмы? Яратам. Хәзерге дөньяда мәхәббәт мөһим түгел. Мөһим. Бу җырыма куштым шишмә моңын Бу җырыма куштым таң нурын Мәхәббәтне куштым аз булса да Сагынуның куштым сабырын Бу җырыма куштым җилләр шавын Куштым азрак яшен чаткысын
Сөю ләззәтінен шақ-шақ қына, сөю ғазабының яртысын мен сиңа қалдырамын. Бәлки мине бір шақ аңыларсың, менікідей жаның сызлағанда, сен дә бір көйәрсің, янарсың. Сен дә бәлки шул шақ тоярсыңдыр, ялғыз янып, ялғыз сөйініп. Кірмә көңіліме, мен бикләндім, ортақ бүлдім, янып көйіне. Яртысын мен сиңа қалдырамын, бәлки мине бір шақ аңыларсың. Менікідей жаның сызлағанда, сен дә бір көйәрсің, янарсың. Алло, милый, ну чё ты где? Эй! Орталайға бөлдім, сиңа берем, янған отыларымның яртысын. Көңіліңді маяқ етіп сақла, менің сүйеуімнің яқтысын. Мен түзәрмін, түземлілер түзә, янып қабат күлден тірілі. Ұнатырмын тек өтінем шуны, көңіліме бүтән үрілме. Мен түзәрмін, түзімлілер түзә, янып қабат күлден тірілі. Ұнатырмын тек өтінем шуны, көңіліме бүтән үрілме. Ұнатырмын тек өтінем, көңіліме бүтән үрілме. Китап безне бала чактан ук зур тормышка озатып калучы. Гомер буе хәтерне яңартып торучы иң якын дустыбыз. Китап канатлы ул. Китап үзенең канатына утыртып сине 1000 елга артка илтеп ташлый, яисә ул кешене 100 елга алга алып китәргә мөмкин. Шуның белән музыкаль биеклек ахырына якынлашты. Бүген мин Рамил Шәрәфиев сезнең белән саубуллашып торам. Киләсе очрашуларга кадәр чао.